Илештә 3нче тапкыр үткән Аваз Ачык Республика фестиваленең программасы 2нче көнне үтәдә бай булды. Иртәннән үк төрле майданчыкларда осталык дәресләре үтте. Тәлгат Рахманов исемендәге мәктәп укучылары өчен бу көнне бигрәк тә кызыклы мастер-класс оештырылды. Кызлар һәм егетләр үзләрен ук атуда сынап карый алды. Чын башкорт милли спорт төренең нигезләрен аларга мәргән укчы хәрәкәтен җитәкләүче Юлай Галиуллин өйрәтте. Если стрелу не дотянуть, как вот так, она до конца пройти, то есть надо тянуть до уха. Если не прижимать руку к щеке или к месту, у вас после третьего выстрела начнет рука падать. Рука начнет падать, и стрела будет уходить вправо, влево. Поэтому у вас должно быть одно место выпуска. Вы должны так наоборот, к щеке, когда вы то есть вот эти места, вы должны всегда находить упор и оттуда выстреливать. И вот эта рука уже регулирует высоту полета. То есть первую стрелу выпустили, смотрите выше, ниже, и уже по ней ориентируетесь и стреляете. Мына әле Илеш районында шул мәктәптә үткәрдек семинар. Балалар нык тартылалар, теләктәре ду, бында үткәргә кирәк. Һәм монда белемсә ипподром бар. То есть һава укытудан, укытудан уны үстерергә кирәк. Чөнки мына әгәр дә бер көрәш Аллаһка килеп мына һава теге бәйгеләрдә карак, анда физик көч кирәк кешеләрдән теге. Егетләрдә генә алар теге физик көсемдә көрәштә ана теге весовая категория дигән төшенсә бар. Ук атуда монда физик көч кирәкмәй. То есть сынап әйткәндә ул хатын весовая категория кирәкмәй. Монда бездә хатын-кызлар да, ирләр дә бергә атышалар. То есть балалар да бар, кызлар да бар, уллар да бар. Бер мисал китерәм, безнең иң бәләкәй уксыга 3 яшь, ул Бурян районыннан Мансур дигән исемле. Иң улы уксыбылга Захит олата 90 яшь. То есть монда бу бердән бер спорт түрі, кайда монда бүтә катламдары катнаша. Әлеге вакытта безнең автономик коммерцияль организация бар мәргән уксы. Без мин грантка документларды бирдем, һәм монда Путинның бер грантын оттык, һәм безнең глава республиканың Хабиров исеменә тоже тагы бер грант алдык. Ул грант мәргән уксының угы дип атала. Ул шунда бер максат менә оештырылган. Ун районда мәргән уксының оешмалары үткәргән. Барлыкка килтергән. Һәм әгәр дә ул уңайлы булса, без уны киләчәктә шуны документларда бирергә дә, һәм Илеш районында кирдек. Балалар сәнгать мәктәбендә гадәттәгечә иҗат кайный. Монда фестивальнең кунаклары Дүртөйле районы Исмаил авылы сәнгать мәктәбе укытучылары художество бүлегендә белем алучыларны башкорт милли орнаментының төп үзенчәлекләре белән таныштырды. Сегодня мы с вами будем выполнять брошь башкирским орнаментом геометрическим. Геометрический орнамент символизирует глаза. От глаза они помогали людям, поэтому делали амулеты и броши. Желтый цвет обозначал жизнь для башкирского орнамента. Красный цвет – цвет тепла. Желтый цвет – цвет солнца, а голубой цвет – мечтательность Паши. Гыйльми фикер алышу майданчыгы Муса Гариф исемендәге кинотеатрда урын алды. Башкортстанның Төньяк Көнбайыш төбәгендә яшәүче башкортлар темасына багышланган гыйльми практик конференцияда журналист һәм продюсер Салават Хәмидуллин, Бөтен дөнья башкортлар курылтайы вәкилләре Азат Ярмуллин һәм Радик Бәхтиев, философия фәннәре кандидаты Рәвил Асылгужин, филология фәннәре кандидаты Искәндәр
Илдар Саидбатталов, тарих фәннәре кандидаты Юлдаш Юсупов чыгыш ясады. Тарихчы Рөстәм Камалов үз чыгышында 2 тапкыр Советлар Союзы Муса Гәрәевнең 100 еллык юбилее якынлашуын билгеләп, ары таба бөек якташыбызның шәҗәрәсе хакында сүз йөртте. Район мәдәният сараеның диск залында фестиваль шикләрендә үткән декоратив гамәли сәнгать күргәзмәсе урын алды. Я сердечно поздравляю вас с тем, что вы сегодня здесь, на этой земле, встретились. Потому что для мастеров декоративно-прикладного творчества, для любителей рукоделия, для любителей рукодельного искусства встреча друг с другом всегда большой праздник. И сегодня уже для многих творческих людей их творческое увлечение становится профессией, становится замечательным подспорьем в жизни. Биредә Уфа, Туймазы, Агыйдел шәһәрләре, Ишембай, Дүртөйле, Мишкә, Әбҗәлил, Уфа, Илеш районнары, Чиләбе өлкәсе осталары үзенең эшләрен күрсәтте. Мы с женщинами собираемся, занимаемся рукоделием, шьем нагрудники башкирские, делаем стилизованные башкирские нагрудники, восстанавливаем традиционные башкирские нагрудники, шьем себе для костюмов, шьем пашмал, занимаемся пошивом платьев для нашего фольклорного коллектива, занимаемся фольклором, поем песни. И много вот у вас таких рукодельниц? Интерес вообще есть? Да, интерес есть, очень добавляет нам такого стимула, что приходят к нам уже и дети, им тоже становится интересно, шьют для себя. Мы шьем для своих детей. Вообще в клубном формировании в нашем ходят около 15 женщин. На республику выехали первый раз, поэтому немного поздно. Здесь мастера с большой буквы собрались, есть мастера, у которых я учусь, и стоять рядом с такими людьми, конечно, это для меня такая большая честь. Нәтиҗәдә жюри әгъзалары карары буенча барлык кул эшләре арасыннан Илеш районы балалар сәнгать мәктәбе укытучылары коллективының һәм Мишкә районыннан бер туган Рим һәм Дим Галимовлар эшләре иң яхшылары дип табылды. Сонда исполнен шакта агачтан всякие ебеләр исемендә. Итәсе була юка агачтан эшләнгән. Юка? Юка агачы. Ничек эшлисез сез аны? Менә агач. Киптерәм инде бер елдан артык. Аннан шыкып эшлим инде. Үзем уйлап. Сезнең монда төп герой Аю. Ни өчен Аю? Насайладыгыз. Аю Мишкә районы бит булгач гербендә эмблемасы ишвардан киткән. Күптән шөгыльләнәсезме шушы? Күптән инде. Ничә еллар? Еллап бардым. Кайдан килде сезгә менә шушы талант? Әтидән наверное. Әйе. Ул нәрсәләр эшләйде? Рәсем эшләгән, балта сасыйм. Кап береза бу, нарс береза бу. Нәрсә бу? Сувел. Военның шишкасы как. Бу, ялтырап тора. Как янтар кебек. Моны ничек эшләдегез? Ничек? Шукып киптерәсен дә бер ел. Башка эшләмә. Менә монсы тоже менә. Менә тоже. Бу башта нинди була соң? Ул менә военның шишкасы. Башта все есть менә. Комарып, все сувел дип атала. Ты гриб? Грибок. Монсы менә яфрактан сеңгән, яфрак кебештер. Гомумән күргәзмәдә булган кабатланмас матурлыкны әлбәттә сүз белән генә әйтеп бетерерлек түгел, барысын да үз күзең белән күрергә кирәк.